Озын гомерлек кешеләргә карата әйтелә. Хезмәт һәм тыл ветеранына шушы көннәрдә 105 яшь тулды. Казанда яшәүче Агаби белән хәбәрчебез Мөршидә Җихан очрашты. Күңеле кебек ак яулык бөркәнгән Мәдинә Гәрәй кызы тумышы белән Питрәч районының Шәле авылыннан. Тамырлары җирдән шыткач, тормыш юлында нык басып йөргән ул, хәзердә сынатмый. Әтине шул киткән безне сугышка. Мин калдырып, мәшәйдә булдым 9 елна. Шундан калган инде мин. Һаман шуннан яшимәлем. Әтисез калып ятим үсү, ачлык, ялангачлыкны ишетеп кенә түгел, татып үсә. Кияүгә чыгып тормыш бераз җайланыр дип уйлаганда сугыш башлана. Ире Хөсәен ватанны сакларга китә. Берничә айлык һәм аннан аз гына өлкәнрәк балалары вафат була. Әмма Мәдинә апа язмыш сынауларына бирешми. Авырмагын әйтмәң син кызым. 500 грамм ипи бana хәтле. Без белән кедә яшәдек. Менә тәк шагында. Авыр инде. Кисәбез отыннан. Мин бездикебез 2 норма үтәдек. Ире сугыштан кайткач бәхет эзләп Мари иле Красногорскига китәләр. Уллары Рәфкать белән Мансур туа. Рәфкатләре Екатеринбург каласында, Мансур Казанда әнисе янында яши. Әни безне карады, конечно, әйбәт итеп үстерде. Шуның өчен без шат. Төрлесе булгандыр, әмма үткәреп җибәрә белдек ди Мәдинә әбинең зурлап юбилеен үткәрүче Зәйтүнә апа. Кайнанам белән 52 елда без бик тату яшәдек дисәм дә, бик дөрес булыр. Мәдинә әби әле субханалла күз генә тия күрмәсен инде. Аңа 105 яшьне биреп булмый. Паспортка язылган белән чынбарлыктагы яшь туры килмәгән очрак. Әле узган ел Мәдинә әби инсульт кичермәгән, аягына катлаулы операция ясатмаса, яшен 80-нән дә арттырып булмас иде. Дөресен әйтергә кирәк, тәрбия дә яхшы. Мин тугач, әби авылдан килеп, мине үстерде, минем үстердә катнашты. Хәзер инде 50 елга якын без бергә торабыз. Саулык, сәламәтлек бирсен, хәерле гомер бирсен аларга. Бәхетле шатлыклы тормыш насип етсен. Кемдер гомер буе бәхет диңгезендә йөзсә, кемгәдер бу якты дөньяларда үз урынын табар өчен бик күп көч түгәргә туры килә. Кемдер яшьлегендә бик бәхетле булса, кемнеңдер бәхете картлыгында көтеп тора. Тагын да матур итеп яшәргә. Да Алла бирсә. Бу мәҗлескә катнашып бик нык сөенәбез. Килә тагын да матур итеп яшәргә ясен Мәдинә апабызга. Гөлсем китәдер. Яше күп булса да аның шундый мөлаем булу. Казан шәһәре Совет районы администрациясе башлыгының социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Айсылу Хәмзина иң әүвәл президент котлавын тапшырып Мәдинә әбине шаккаттырды. Владимир Владимирович Путина. 105 яшьлек әбине көндә күреп булмый дип бәйрәм үткән кафеның хуҗасы Рамил әфәнде дә бүләккә гөлләмә әзерләгән. Поздравляю. Гомер бәйрәмен Коръән ашы итеп үткәргән дагалы чарада Мәдинә әбинең якыннары да, гаилә дуслары да катнашты. Аллаһның рәхмәте булсын. Менә Мәдинә апа, мин аны инде 5 ел күрмәгәнмендер. Бераз гына 5 ел эчендә үзгәргән билгеле, ләкин 5 елга кадәр ул шул кадәрле үзгәрешсез булды. Ул һәр вакытта да елмаеп, бүтән нәрсәне хәтерли, бүтән бала чагын хәзергесен. Аннан соң ул шул кадәрле сабыр, менә әйттеләр бит, сабыр төбе сары алтын дип. Тагын шуны әйтәсем килә, Мәдинә апа бик бәхетле. Халыкта шундый мәкаль бар бит. Картлыгы бәхетле, матур булган кеше. Бәхетсез дип әйтә алмыйм, әлхәмдулилlah. Бәхетле дип әйтәләр. Бик бәхетле. Шушы хәле күнгә яшәгән. Ашарыма ризыгым, кияргә киемем җитәрлек. Нәрсә кирәк тагын? Җәннәттәге кебек яшим бит дип елмая 105 яшьлек Мәдинә әби. Мөршидә Җихан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.